Бүген халыкара хатын-кызлар көне. Гүзәл затларыбыз тормышны ямьләндереп кенә калмый, зур уңышларга да ирешәләр. Гаилә, көнкүреш, иҗат һәм үз һөнәрендә югары үрләргә күтәрелүнең сере нидә? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, беренче чиратта һәр кайсыгызны да әлеге бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Шуннан да бу безнең инде елның иң матур бәйрәмедер мөгаен, һәм без бүген студиягә дә хатын-кызларны җыйдык һәм ел дәвамында мактаулы исемнәргә лаек булган һәм зур уңышка ирешкән хатын-кызларны җыйдык. Менә беренче чиратта сорап китәсез, сезнең өчен әлеге бәйрәм ниндирәк бәйрәм икән? Ул динә менә ничегрәк бәйрәм итәсез? Көтеп аласызмы 8 март бәйрәмен? Яз бәйрәме, күңелдә бозлар китә торган бәйрәм, бозлар китә торган көн бик сөенеп көтеп алабыз кыш буе, ел буе әлеге бәйрәмне. Менә башка бәйрәмнәрдән аермалы яклары бармы? Венер ханым, сез ничек уйлыйсыз 8 март бәйрәменең? Әйе, бар. Яз бәйрәме ул, шулай ук хатын-кызлар бәйрәме, яз бәйрәме, күңелләр җилкенә андый вакытларда. Бозлар китә башлый, шулай ук күңелләр үзенчә икенче төрлегә әйләнәсең. 8 мартны көтеп бик каты көтеп алабыз. Гаиләләрдә бәйрәм итәсезме, Гөлханым? Менә ниндирәк бәйрәм бу сезнең өчен? Монда бит әле көтеп алу бер, кемнәрдер инде артык игътибар бирмәскә мөмкин. Менә сез бәйрәм итәсезме? Жыл сайын бәйрәм итәбез, конечно, без бит аны көтеп алабыз. Бу безнең өчен гаилә бәйрәме. То есть әниләр, әнкәйләр, апалар, туганнар. Шундый җылы бәйрәм үткәрәбез. Гүлия, сез мәктәптә укытасыз һәм менә 1 сентябрь бит инде укытучыларның гадәттә төп бәйрәмнәренең берсе. Менә 8 мартта игътибар артамы сезгә? Әйе, әйтеп китәсем килә, менә 8 март бәйрәме ул иң беренче чиратта минем үзем өчен ул әни сүзе белән бәйле. Мәктәпкә килгәндә инде без укытучылар буларак шулай ук балалар өчен икенче әни булып торабыз. Һәм әлбәттә алар безне беркайчан да игътибарсыз калдырмыйлар, 8 март бәйрәме белән тәбрик итәләр, үзләренең кулдан ясалган матур кулдан эшләнгән эшләнмәләрен бүләк итәләр, безне бик шатландыралар. Кәефләр күтәрелеп китәдер инде. Шунда бүләк биргән. Зиян, менә сез бу бәйрәмгә нинди игътибар бирәсез үзегез? Ул дөрестән дә гаилә бәйрәме. Балалардан бүләкләр, чәчәкләр, иремнән чәчәкләр көтәм, аларның җылы сүзләрен көтәм. Ул бик тә күңелле була. Венер ханым, сезнең өчен бу бәйрәм нинди мәгънәгә ия? Шулай көтеп аларсызмы аны? Әйе, чыннан да бар сүзләргә кушылып, минем дә әйтәсем килә, чыннан да ул яз беренче көннәр, язның беренче көннәре шундый матур, җылы, безнең өчен хатын-кыз өчен бәйрәм. Менә минем күз алдыма килә, Баки Урманчының бит инде рәсемнәре бар. Ул инде бик күп рәсемнәр ясаган каләм белән, менә табигатьне ясаганда, ул чыннан да бик җылы, шундый якты, красками дигәндәйме ясаган. Шуңа күрә минем алдымда да шул менә шундый матур рәсем, сурәт килеп баса, һәм мин бик шат, менә балачактан калган хәтеремдә әтием әниемә чәчәкләр алып килгәндә, без 3 кыз үстек, безгә дә шундый матур бүләк, чәчәк ләккәнен хәтеремдә һәм шундый күңелле булганы. Еллар узу белән бәйрәмнең асылы үзгәрмәй, менә шул бүләкләр тапшыруда. Элегрәк мәсәлән бит инде бүләкләрдә әллә күп булмаган, шул чәчәк белән, игътибар белән күбрәк ничек уйлыйсыз? Менә безнең әби-бабаларны алсак һәм хәзерге тормышны алсак, үзгәрде микән шул ук бәйрәм итүләр һәм бүләк тапшырулар булсынмы? Заман алга киткәчтен бүләкләрдә үзгәрә, инде барыбер үзгәрә. Күңел көтәдер инде барыбер бүләкләрдә, шул ук чәчәкләр белән генә шикләнеп калмыйсыздыр. Һәм эшчәнлек турында да сөйләшәс килә. Бүгенге тормышта менә хатын-кызның ролен ачыклыйсы, чыннан да һәр кайсыгыз төрле даирәләрдә уңышка ирешкән кешеләр. Ләкин тормышта менә хатын-кызларга ничек уйлыйсыз? Авырракмы? Әллә ир-атларга караганда җиңелрәкме? Венер ханым, сез ничек уйлыйсыз? Әйе, хатын-кызларга авыррак, андый вакытта семьяңда бер төрле эшне эшлисең, ишеңә баргач икенче төрле эшне эшлисең, авырлык сизелә. Иңдә бөтенсен җайларга кирәк, эшеңә дә китерергә кирәк, өлгәрергә дә кирәк һәрберсенә. Хатын-кызлар менә чыннан да алар шул универсаль солдат кебекме? Ничек уйлыйсыз? Менә монда бит әле әйткәнебезчә өйдәге эшләр дә бар, балалар да бар. Аннары инде ашарга да пешерергә кирәк, аның өйдәге көнкүрештәге эшләрен дә башкарырга кирәк. Әле шул ук вакытта эшләргә дә кирәк. Һәм монда әйткәнебезчә студиядә сез чыннан да үзегезнең һәр кайсыгыз өлкәсендә уңышка ирешкән кешеләр. Менә алып бару, ике яклап эшне җиңелме, авырмы?
төрле яклары булырга мөмкин, әлбәттә. Гаиләдә аңлашып яшәгәндә, ирең белән мөнәсәбәтләрен әйбәт булганда, ничектер ул уртага салып сөйләшенә. Һәм инде менә безнең гаиләдә, мәсәлән, бу хатын-кыз эше, бу ир-ат эше дип бүленеп, аерып эшләү юк. Хәләл җефеттә минем үземнең эшемне яратып эшләгәнне белә, шуңа күрә күңел биреп эшләгәнне белгәч, ул мине ничектер кабул итә инде, ничек бар шулай. Һәм һәр кайсыгызның эшчәнлеккә дә тукталып килә. Айбек ханым, сез үзегезнең эшегез турында сөйләп китсәгез иде, ниндирәк уңышларга ирештегез һәм кайдан килә сезгә менә бу мәхәббәт, нәкъ менә үзегезнең юнәлеш буенча эшләү? Без Тукай районында кошчылык белән шөгыльләнәбез. Бу эшне минем әтием Ханов Ринат, әнием Гөлнур 89 елдан бирле башладылар. Кулга кул куеп, нигез салдылар бу эшкә. Бүгенге көндә инде бу эштә бөтен балалар, кияүләр, оныклар кырып китте. Без уже династия сыман 30 елдан артык бу эшне алып барабыз. Менә әйтәсем килә, быел 25 мартта ассоциация фермеров, менә как фермерларның килеп чыкканына 30 ел үткәреп китәләр. Шуңа күрә бу эшне үзебез сайлап алдык, яратабыз, эшлибез и һәр чакта да менә именно гаилә белән эшләү ул үзенә бер зур ям өстәп җибәрә. Һәм сез үзегезнең дә, мәсәлән, балаларыгыз бу эшне дәвам иттерүләрен теләр идегезме? Конечно, телим. Шулар өчен тырышабыз бит. Эльмир ханым, сез әйтеп китсәгез иде, менә ялгышмасам әле күптән түгел генә зур уңышларга да ирештегез. Менә сезнең өчен мондый уңышка ирешү нәрсә ул? Мин бик бәхетле бүгенге көндә. Бу инде зур эш. Күп еллар алып барылган эш. Ләкин менә бүгенге көндә мин табиб, реабилитация буенча эшлим. Менә бу юлым минем инде әйтәсем килә бала чактан башланды. Шулай ук менә минем әтием Рөстәм Сайфулла улы Бакиров Нижнекамский шәһәренең бөек хирург булганда без инде мәктәптә укыдык. Аның белән бергә эшкә бардык. Аның төнге дежурстволарында катнашып, шунда аны көтеп торганда апам белән инде бергә шунда нокта куйдык үзебезгә, табиб булабыз дип. Институтлар бетереп, Минзәлә районында 8 ел буена мин Минзәлә районында, Баулы районының үзәк район хастаханәләрендә, неврология бүлегендә эшләп, кире Казанга кайтып, менә уйга килдем. Шулай ук киңәшеп, уйга килдем. Бүгенге көнгә актуаль бик зур сорау, проблема дип әйтсәм дә буладыр инде. Безнең йөрәк, баш тамырлары авырларыннан соң, баш җәрәхәте авырларыннан соң кешеләр бик күп инвалид булып калалар. Шуңа күрә инде мин үземнең эшемне, киләчәгемне реабилитациягә бирергә булдым. Һәм бүгенге премия менә безнең премия алуыбыз мин бәхетле, чөнки фән көнендә шулай менә президентыбыз кулыннан Бу сезнең өчен нәрсә? Бу горурлыкмы, эшчәнлек нәтиҗәсеме? Менә ничегрәк сиздегез үзегезгә, ничегрәк кабул иттегез әлеге премияны? Бәхетле. Бәхет, миндә бәхет һәм горурлык, һәм бу премия безнең өчен, безнең төркем өчен, безнең зур төркем Резида Ахметовна Бодрова җитәкчелегендә, ул төркем өчен бик зур бәя. Һәм менә бүгенге көндә ул безнең мотивация алга таба барырга, алга таба үсергә. Бигрәк тә авыр бит әле. Янә менә сез бәлки әйтеп китерсез, шуннан да бик зур йөк төште. Монда бит инде бүлеп тә тору юктыр хәзер. Иратлар эшлеме, медицина өлкәсендә хатын-кызлармы? Менә төп авырлык барыбер сезнең җилкәгә төште. Менә бу уңайдан хатын-кызларга мөнәсәбәт үзгәме? Мин поликлиникада эшлим. Чынын әйткәндә, поликлиникада күбрәк хатын-кызлар эшли. Бу шәфкать туташлары да, бу табиблар да, участковый врачлар, алар күбрәк хатын-кызлар. Быел инде былтыр без ковид белән көрәштек. Врачлар җилкәсенә бик күп йөк төште. Ел дәвамында пациентларның өйләренә барып, без аларны дәваладык, больниска җибәрдек аларны кире кайткач реабилитациялаштырдык. Бу хатын-кызларның бит өендә дә шулай ук эшләре бар. Алар шул ук авыртуны, чирне өйләренә дә кайтырга мөмкин, балаларына эләктерергә мөмкин. Бик күп хатын-кызлар, табиблар авырттылар.
Аңа карамастан инде без үзебезнең эшебезне алып бардык. Хәзер инде әйтергә була, әз генә сулыйбыз, яхшырак. Менә хәзергә керештек без вакцинациягә, ковидка каршы вакцинация уздырабыз. Ул да һаман да шул хатын-кызлар җилкәсендә. Эш вакытында сизелдеме менә хатын-кызларга мөнәсәбәт үзгә булдымы, иратлар ярдәм иттеме? Менә гомумән сезнең бит инде бик җиңел эш түгел, монда бүлеп карау бар идеме хатын-кыз яисә иратка? Хатын-кыз белән ират арасында безнең өлкәдә айырма юк. Шулай ук хатын-кыз да, ират та эшкә бара. Бер генә айырма бардыр инде. 8 мартта күбрәк иратлар эшли, дежурствода күбрәк булган бөтен иратларны дежурствога чыгарабыз. Бу сезнең өчен иң төп бүләктер әле. Чәчәкләргә карагандадыр да бәлки. Гөлия, менә мәктәп эшчәнлегендә дә һәм сез дә бит инде шулай ук ел укытучысы конкурсы финалисты буларак, чыннан да менә бу конкурсларга әзерләнү, андан индер катнашу гына түгел, монда бит әле аерым индер зур бер эшчәнлек алып барырга кирәк. Гадәти эш процессына камачаламыйм бу һәм ничек вакыт табасыз? Күңел биреп эшләгәндә, ничеклер яраткан эшкә үзеннән үзе юллар ачыла икән ул. Мин дә башта миңа әйдә ел укытучысы конкурсында катнаш әле дигәч, мәктәптән куркып калган идем, чөнки кичкенә балаларым бар әле минем. Ничектер уйланып калдым. Ләкин эшли башлагач, үзеннән үзе эзләнә башлагач, монда бит инде ниндидер булган белемнәреңгә таянып кына түгел, эзләнү эшчәнлекләре алып барырга кирәк, бик тә күп укырга кирәк. Шулай ук менә шул эзләнү рәвешендә бик күп кызыклы информациялар үземә таптым. Һәм шуның нәтиҗәсе дип күрәм инде мин менә бу уңышка ирешүемнең дә нәтиҗәсе шулдыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу очракта әйтәсем килә, бар тик тырышкан кеше ничектер барбер уңышларга ирешә дип әйтәсем килә. Бәйрәм чыгарылышының дәвамы рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру безнең бүген бәйрәм чыгарылышы 8 мартка багышланган һәм бу урында әйдәгез әле без шулай танылган хатын-кызлардан котлаулар кабул итик. Игътибар экранга. Хөрмәтле ханымнар, сезне чын күңелдән 8 март бәйрәме белән котлыйсым килә. Әлбәттә инде саулык, сәламәтлек, шатлык, мәхәббәт, матурлык телим, уңышлар телим, бәйрәм белән сезне. Хатын-кыз дөнья тоткасы диләр. Әмма дөнья тоткасы булу өчен яныбызда көчле, куәтле, тәвәккәл ир-егетләр булу кирәк бит. Шуңа күрә һәрбер хатын-кызга янында шундый таяныч терәк булсын иде. Аллаһы Тәгалә һәрбер көнегезне якты да, нурлы да, саулыклы да, бәрәкәтле дә итсен. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, сезне язның иң матур бәйрәме белән котлыйбыз. Сәламәтлегегез нык, күңелегез тыныч, бәхетегез шиксез булсын. Сез безне яшәтәсез, хисләндерәсез, илһамландырасыз. Син бит минем кояшым, чәчәкле, гүзәл язым, көндә бүләк итәсең йөрәгеңнең бар назым. Йолдызлар күп, җирдә бер син, мәхәббәтем диңгезгә тиң, тормышымның бар мәгънәсе сөям сине һәмкәсе. Яратып, яратылып яшәгез. Теләкләргә без дә кушылабыз, әлбәттә. Һәм әле без кайберегезнең эшчәнлегенә тукталып үтмәк. Венер ханым, сез дә бик җиңел булмаган эштә эшлисез. Шуннан да инде кайберләр сорый торгандыр да, ни өчен бу эшкә алындыгыз? Менә озак еллар дәвамында ничегрәк башкарасыз? Үзегез менә ничегрәк кабул иттегез әлеге эшне һәм озак еллар дәвамында шуннан да алып бару авыр түгелме? Әйе, күп таләпләр таләп ителә. Технологиялар көчле, бөтен сызымнарны белергә кирәк минем эштә. Семьяңда да татулыкны оештырырга кирәк, эшеңә дә китеп барырга кирәк. Авыр чаклар күп булды, эшсезлек тә булды, акчасызлык та булды. Андый вакытларда әле без эштән китәбез дип уйламадык, һаман җиң сызганып эшләдек, ялны белмәдек. Шулай ук авылына да кайтырга кирәк, әниләрне дә карарга кирәк. Барысына да түздек. Менә шушы дәрәҗәләргә бөтенесенә шушы үземнең тырышлыгым аркасында ирештем. Авыр булмадымы менә эштән китәсе килгән дигән минутлар? Юк, андый ой булмады.
яратып эшләдем эшемне. Динә, сез дә быел Муса Җәлил премиясын лаек булдыгыз, һәркемгә дә бирелми. Бу чыннан да бу тырышлык нәтиҗәсе. Менә нәрсә ул сезнең өчен? Сез башкарган эшнең аяны бер нәтиҗәсеме? Алга таба эшләү өчен стимулмы? Менә ничегрәк кабул иттегез бу бәяне? Чыннан да без быелгы лауреатлар Муса Җәлил исемендәге премия бирделәр. Без татар телендә әкиятләр, аудио җыентыклар ясадык. Әлеге әкиятләр белән балаларыбызда милли үзаң тәрбияләргә тырыштык. Әлеге хезмәтебез шундый зур дәрәҗәле исем белән бәяләнгән икән. Без бик бәхетле, горурланабыз, җитәкчеләргә, дәүләткә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Чыннан да бу зур горурлык, бу исемне йөртү. Әле аңлап та бетермибездер әле аның дәрәҗәсен, аның зурлыгын. Әмма ләкин без ничектер испатларга тырышырбыз. Әлеге эш тукталмый, көн сайын без эшлибез. Туктаган юк бер секундка да. Шуны әйтеп үтәсем килә. Бу көтелмәгән вакыйга булды безнең өчен һәм бик зур стимул булачак. Нәрсә эшлисез? Читтән караганда ул бит инде ничектер күңел ачу, җырлау бию кебек кенә тоела. Ләкин аны эшендә булмаган кеше аны белеп тә бетерми, нинди тирән хезмәт һәм нинди эш башкарылганы. Менә шундый хейтерларга дип әйтик, ниндирәк фикерләр әйтерегез. Һәм чыннан да монда бит көне-төн эшләп кенә андый дәрәҗәгә ирешү буладыр. Мин үзем музыкант буларак татар көйләрен, татар музыкасын пропагандалыйм. Скрипканы татарга хас булган уен коралы буларак тасвирлыйм, тәкъдим итәм халыкка. Һәм инде шушы эшемнән тыш әлеге әкиятләр белән шөгыльләнү, шулай ук минем шөгылемне әлеге материалга кертү була. Мин ул материалда скрипкада гына түгел, кыл кубызда, баянда, мандолинада, авыз кубызында уйнап, татар музыкасы аша, татар ахаңы аша балаларга ниндидер тәрбия бирергә тырышам. Шулай ук минем иптәшем, ирем Илнур Закиров, ул диктор буларак танылган инде, аның тәҗрибәсе күп. Ул диктор буларак үзенең тавышы белән балаларга шулай ук татар теленә мәхәббәт уятырга тырыша. Сезнең эшчәнлеккә дә күчик әле. Менә чыннан да бүгенге җәмгыятьтә бик күпләр әле кул эшен дип әйтик һәм фермерлык эшчәнлегенә алырга тырышмыйлар. Ни өчендер җиңелрәк эшне сайлар, күбрәк кеше шәһәргә китергә тырыша. Менә ниндирәк киңәшләр биридегез яшьләргә дә шулай ук? Без бит инде үзебез 2015 елда наоборот шәһәрдән, Казаннан авылга кайттык. Менә әниләр, әтиләр бу эшләгән эшне зурайтып, киңәйтеп, без хәзер Тукай районында 5 авылда уже эшлибез, безнең 38 корпус, бөтен гаилә белән шунда эшләгәч, безгә рәхәт. Яшьләргә нинди бирергә яраткан эшләрен сайласыннар. Менә Динә дөрес әйтте. Эшеңне яратсаң, ул үзенә килеп, үзе туры килә. Үз юлларын табып, олы юлга чыксыннар. Һәм иратлар да әлбәттә кутламый калмады сезне, игътибар экранга анар дәвам иттерербез. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Хатын-кыз шибәр була. Шуны күрмәгән ират, ул әлбәттә жүләр була. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Яратылса, яратса, шул хатын-кыз кичләр җитсә, шул хатын-кыз таң атса. Кадерле хатын-кызларыбыз, сезне елның иң матур бәйрәме белән тәбрик итәбез. Без сезне яратабыз, без сезне хөрмәт итәбез, без сезгә мәдхия укыйбыз. Җир йөзендә күпме шигырьләр, күпме әсәрләр, күпме фильмнар төшерелгәннәр, һәм алар барысы да сезнең матурлыгыгыз турында, сезнең җан җылысы турында, һәм сезнең безгә бирә торган кешегез турында. Алга таба да матур булыгыз, тыныч булыгыз, һәм без иратлар сезгә һәр даим артыгызда зур терәк булып тора алсак иде. Кадерле гүзәл затларыбыз, язгы кояш нурларына төренеп, язгы гөрләвекләр кебек гөлдерәп килеп җиткән беренче язгы бәйрәм белән мин Фәнис Җиһанша сезне чын күңелдән тәбрик итәм. Яннарыгызда җылылык өләшүче якыннарыгыз, дусларыгыз, туганнарыгыз булсын. Бу тормышның һәр мизгелен, һәр даим сәгатен бар тик җылылык белән генә искә алып, озак яшәргә сезгә Ходай насыйп итсен. Ана бийек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда язган шагыйрь. Һәммәгезгә дә сезгә әни бәхтен тиеп яшәүне, матурлыкны саклап яшәүне телим. Исәнлек, саулык, сәламәтлек сезгә. Бәхетле булыгыз, хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Син кояшы, син чәчкәсе, син бизәге җиремне. Син сагышы, син балкышы, һәм син моңа җырамны. И хатын-кыз, и гүзәл зат,
Җиһанда син бер, тиңсез. Ул карашың, ул назларың, тормыш ямьсез ул синсез. Менә шундый матур котлаулар һәм чыннан да бәйрәмне көтәсез дип әйттек. Ниндирәк бүләкләр истә калган, ниндирәк мизгелләр булды үзегезнең? Лия, сез искә төшерә аласызмы? Бүләкләрдән иң истә калганы ул әле мәктәп елларында укыганда, кыз вакытта булган беренче бүләктер. Ни өчен истә калган? Чөнки ул бик серле булды. Мин аның кемнән икәнен дә белмәдем. Ул былай карасаң гади генә бүләк, сабын белән кулъяулык, шундый матур итеп төрелгән. Мин эс киемемне киям дип бардым да, шул эс киемемне кием дисәм, аның эченә тыгылган иде ул шул матур итеп төрелгән бүләк. Һәм аның эчендә шундый зур бер кагазгә язылган матур сүзләр, комплиментлар иде. Менә шуны мин әле ашырга да курыктым мәктәптә вакытта. Тиз генә сумкага тыгып куйдым да, өйгә йөгердем. Өйгә кайткач, ачып укыдым. Һәм бу минем өчен шул ук вакытта күңелле дә, шул ук вакытта кызык та, ләкин ниндидер курку да бар иде, чөнки беренче тапкыр булгач. Менә шул серле бүләк, мин аны кем икәнен дә белмәдем. Әлеге вакытта да ул минем өчен сер булып кала. Бирә шул бүләк минем истә калган бүләк менә. Кемдер кыйммәтле бүләкләр ди, кемдер киресенчә үз куллары белән ясалган. Менә сезгә ниндирәк бүләкләр мөһим? Бәлки сез әйтерсез дигән. Иң матур бүләк, иң күңелгә ярый торган бүләк инде үз кулы белән ясалган бүләк. Минем кызым бик кул остасы, ул матур-матур әйберләр чыгара, рәсемнәр ясый, шуңа ул ясаган рәсемнәр, ул җырлаган җырлар, уйнаган көйләр миңа бик күңелемә хас килә. Аннары минем ирем дә бик баянда уйнап үзе җырлый. Ул да миңа туган көн саен 8 мартка шундый җыр бүләкләре бүләк итә. Ул иң зур бүләктер дип уйлыйм. Чыннан да шулайдыр, Эльнур ханым, сезнең истә калган бүләкләрегез бармы? Минем менә алдан әйттем инде мин менә балачактан әтиемнең безгә чәчәк бүләк иткәне менә минем өчен хәзер дә менә иремнән, хәләл җефтемнән алырга менә шундый бүләк бик рәхәтлек китерә. Инде чыннан да Диана белән мин килешәм, балалардан бүләк менә 8 мартка тагы да мөһимрәк. Чыннан да хәзер балалар бик сәләтле, үз куллары белән шундый матур-матур бүләкләр ясыйлар. Кечкенә малаем минем бик динозаврлар ярата, ул инде аппликациялар ясап, зур фигуралар ясап, шундый матур итеп китереп, тәмле сүзләр әйтеп, менә шул безнең өчен иң мөһим бүләк инде хәзерге көндә. 8 март ул бит инде барлык хатын-кызларында, яңа туган кыз балаларының да, әти-әниләрнең дә, дөресрәге әниләрнең дә бу очракта менә әниләрне кутлау сезнең гаиләләрегездә ничегрәк билгеләнгән? Әниләрне ниндирәк сюрпризлар әзерләп котлыйсыз? Сез кайсыгыз менә әниләргә ниндирәк хөрмәт булырга тиеш? Айгөл ханым, бәлки сез әйтерсез. 8 март сайын инде без аларны хөрмәтсез калдырырга тырышмыйбыз. Чәчәк әниләргә күп кирәкмәй. Аларга менә ул көнне внимание ана кешегә менә миңа, например, үземә тоже шулай бүләк көтмибез без. Чәчәк внимание бирү иң зур бүләк дип уйлыйм мин. Барлык гүзәл затларыбызны да тагын бер кат 8 март яз бәйрәме белән тәбрик итәбез. Хатын-кызларны 8 март көндә генә түгел, ел дәвамында хөрмәтләп яшәсәк иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.